Сәлем, сезнең белән әйдә киттекнең чираттагы чыгарылышы. Хәзер мин сезгә бер сүз әйтәм һәм сез безнең нинди районда икәнне шундук аңлап алачаксыз. Сәмрух. Белдегезме без кайсы районда? Ярар, тагын бер сүз әйтәм. Кама диңгезе. Әйе, дуслар, без бу юлы Лаеш районына килдек. Һәм инде безнең беренче нукта ул барыбызга да бик яхшы таныш Сәмрух. Беләбез, Зөләйха күзләрен ача сериалы нәкъ менә биредә төшерелде. Һәм инде киттек. Biz Züleyxa күзләрен ача сериалы декорацияләре арасында басып торабыз. Айгөл минем янымда. Айгөл бу локация турында аннан да яхшырак белүче юк. Чөнки ул сериал төшерелгән вакытта монда координатор булып эшләгән. Дөрес әйтәмме? Әйе. Әлеге Семрук авылы безнең шул сериалдан калды инде. Бу авыл тулайым бары тик киносъемкалар өчен генә эшли. Күп туристлар әлбәттә монда киләләр. Бик күп ял итүчеләр һәм бик күп кызыксынучы кешеләр әлеге китап буенча бүтән фильмдагы фрагментларны менә ачып күрсәтегез әле дип менә шайтып карап йөриләр, чагыштыралар. Һәм әлбәттә шушы Семрук сериалыннан соң безнең инде гомумән алганда барлык Татарстанның менә кино төшерүче төркемнәре килә башладылар. Продюсерлар монда килүгә үк менә урманнан керә башлаганнан алар менә ниндидер тоемлау белән алар шундук сценарийны үзгәртә тотыналар, чөнки монда ниндидер бер магия бар шикелле. Һәм безнең бик күп монда кинолар төшерелде, әлеге менә шушы локацияларда. Һәм монда кино гына төшерү түгел, монда әле кино фестивальләр дә уза. Кино вечеринкалар дип тә әйтсәк була. Менә быел гына шундый зур кино мероприятиесен уздырып җибәрдек. Әлбәттә, монда инвесторлар да кызыксына. Бу урынның кирәклеме, юкмы икәнен ачыклыйлар менә шушы мероприятиелар белән. Монда кышын, язын, көзен, җәен съемкалар бердә туктамый. Һәрберсен без аларның прокатка, үзебезнең цифровой кинозалда да күрсәтәбез. Прокатта безнең булалар алар. Бу Лаешта. Әйе, безнең Лаешта үзебезнең кинотеатр. Анда күрсәтәләр шушы локациядә төшерелгән фильмнарны. Әйе, без аларны прокатка кертәбез. Безнең Лаеш районындагы кешеләр, халкы дип әйтим мин, Лаеш халкы, алар инде кино буенча алга киттеләр. Ни өчен дип әйтим, менә бу массовкалар, актерлар без үзебезнең Лаешныкын тәкъдим итәбез. То есть без аларны кастинг ясыйбыз һәм алар һәр вакытта безнең төшәләр фильмнарга. Һәм инде алар шундый гомумән алганда специалистка әйләнеп беттеләр дисәң дә була. Массовкалар бездә. Лаеш халкы, димәк, киноларга әйләгән. Әйе, бу кино районы дип санасаң да була аны хәзер әйе. Шәп. Әле менә шулай ук интернетта укып утырган идем мин. Ниндидер турист килгәндә инде Лаешка һәм ул шул турыда язма язган һәм әйткән. Менә Лаеш халкы үзе бу Сәмрухны яратмый икән. Чөнки алар әйтләр, анда бер нәрсәдә эшләп булмый, нәрсәгә кирәк, ул шундыйрак нәтиҗә чыгара инде. Син моның белән килешәсеңме? Юк, мин моның белән килешә алмыйм. Чөнки менә әгәр булай уйласак, бу урын ул Белые горы, ак ташлар тау дип санасак та була инде, әйме? Белые горы дип бу локация атала, һәм монда бер нәрсә дә юк иде. Ни өчен именно менә бу шушы урынны сайладылар именно съемкага, именно Семрукка? Аның ничектер менә аларны өстән карадылармы соң инде менә шунка, матур урын бит инде шуннан да, әйме? Ничек ул буш ята менә шулай? Әлбәттә, шушы кинолокациялар булу безгә тагын да бер зур плюс куйды дип саныйм, чөнки монда туристлар киләләр, инвесторлар. Әлбәттә, монда яшьләр өчен шундый кино темасына килгәндә мероприятиелар оештырырга була, кешене тартырга була монда. Әлбәттә, монда күп мероприятиелар уздырсак, әлбәттә юллар барлыкка килә, әлбәттә яшьләр тартыла, әлбәттә кеше гашык булып китә шушы табигатына, шушы урынга. Миңа калса, киресенчә халык хупларга тиеш бу мөмкинлекләрне кабул итәргә тиеш.
Hazırki minutlarda dostlar biz bu tapşırığının en kızıklı lokatsiyalarının birisinde. Ул да bulsa Лаишның техник иктисад техникумы. Bu техникумның нинди үзенчәлеге бар дисезме? Ул да булса авиация үзәге. Ягъни биредә авиация өлкәсе өчен белгечләр әзерлиләр һәм инде бу өлкәдә эшләүчеләр үзләренең квалификацияләрен күтәрәләр. Менә минем артта самолет. Bu шын самолет, әмма биредә ул лаборатория буларак кулланыла. Әйдәгез карыйк. Самолет әлеге техникумдагы иң зур самолетларның берсе. Ул әле яңа, аны бу техникумга күптән түгел февраль аенда гына бүләк иткәннәр. Һәм инде биредә республика авиакомпанияләрендә эшләүче пилотлар һәм бортпроводниклар үзләренең квалификацияләрен күтәрәләр. Ул ничек барамы? Мәсәлән, безнең бит инде самолетта килеп чыгарга мөмкин төрле авария очраклары. Анда кемнеңдер эпилепсия башланган, ниндидер янгын очраклары килеп чыккан. Һәм бу очракларда бортпроводниклар һәм пилотлар үзләрен ничек тотырга тиеш? Әлеге самолетта нәкъ менә шушы әйберләргә өйрәтәләр. Һәм инде күрәсез, biz килеп җиттек сезнең белән бизнес залга. Монда шундый бизнес заллар да бар. Һәм шундый урындыклар, урындык түгел инде бу диваннар. Һәм менә да мотор диваннар. Шундый шәп мотор самолет. Һәм аны Лаиш техникумында кулланалар. Мин инде хәзер шушы зур самолетның астында басып торам. Менә күрәсез, минем өстә самолет. Һәм бу безнең самолетның тәгәрмәчләре. Нишләп бу тәгәрмәчләр янына бастыммы? Мин бит сезгә әйттем, самолет эчендә бары тик авиакомпаниядә эшләүчеләр генә квалификацияләрен күтәрәләр дип әйтәм. Инде аның тышкы ягында, нәкъ менә шушы урында эшлиләр әлеге техникумда укучы студентлар. Алар инде шушы тәгәрмәчләрне алалар, куялар. Самолетларга хезмәт күрсәтергә өйрәнәләр, ниндидер техник эшләр белән нәкъ менә шушында тышкы якта шөгыльләнәләр. Һәм инде безгә менә шушы техникумның директоры сөйләп торды. Аның сүзләренә караганда, менә безнең аэропортларда эшләүчеләр, без бит инде самолетка утыргач өчеп китер алдыннан күрәбез, анда эшләп йөриләр. Тышкы якта ниндидер белгечләр, шундый сары киемнәр кигән, алар бөтенесе дә күбесе дип әйтик инде. Нәкъ менә шушы техникумны бетергән студентлар. Бу инде икенче самолет, ул кичкенәрәк, әмма беренче зур самолеттан аермалы буларак, бу тулысынча студентлар карамагында. Алар биредә самолетларга техник хезмәт күрсәтергә өйрәнә. Менә монда без күрәбез. Самолетның идәне дип әйтергә ярыйдыр инде аны, әйме. Менә монда төрле чыбыклар, проводлар. Алар инде студентлар бөтенесе биредә менә шу детальләр белән эшләргә өйрәнәләр. Дуслар, менә миңа тоттырып куйдылар менә шу беспилотникны. Бу шын беспилотник, хәрби беспилотник диделәр. Минем янда Алик Рафикович. Берничә сүз сөйләп китегез әле шушы җиһаз турында. Данный самолет, это как бы гордость нашего техникума. Этот самолет, вот вы не поверите, он кажется такой небольшой, да, у него масса всего 5 килограмм. Вот, однако он летает на высоту до 5 километров со скоростью до 140 километров в час. Ну, просто как скажу вот так, вот эта камера, вот эта волшебная камера, да, с высоты 1 километр может прочитать смс-ку в вашем телефоне. То есть настолько мощная камера. Как раз для вот именно корректировки артиллерийского огня, для поиска потерявшихся людей, допустим, да, для мониторинга, скажем, каких-то там тепловых сетей. То есть все это самолет очень уникальный по-своему, несмотря на его малые размеры. Вот если коротко.
А вот здесь, получается, вы обучаете студентов чему? Ну, После вот там 9 класса, да, вы На принимаете? базе 9 класса обучаем мы, значит, 3 года 10 месяцев. Вот как раз вот ребята вот сейчас представляют первый курс. Это будущее как раз внешние пилоты, как мы говорим. То есть это люди, которые, находясь на земле, управляют вот этой техникой. Сейчас они востребованы, эти вот мальчики будут, скажем, в Татнефти, в Газпроме. Потому что мониторинг вот всех вот их трубопроводов проводят вертолеты, а сейчас лучше на этом облетать, да? Вот. Потом не нужна инфраструктура, то есть не нужен аэродром. Да? То есть вот достаточно один оператор находится на поле, запускает, а второй оператор сидит вот за компьютерами, да, вот вы скажете, там на заднем плане видите, просто все наблюдает, и сразу все это записывается в память компьютера. То есть возможности очень огромные. Какие предметы надо в школе хорошо учить? Вот вы сказали, география еще. Ну, понятно, что математика и физика, да, это как бы основы наших. Вот. Ну и потом еще раз говорю, да, литературу надо такую приключенческую, чтобы, потому что ну, в сердце должна быть любовь, именно в смысле вот к этому делу, да, к авиации. Если это будет, остальное все мы всему научим. Это уж вы поверьте. А вы, получается, с беспилотниками еще не работаете? Работаем. Мы участвовали как раз, ну, должны были участвовать в WorldSkills, но я не прошел по возрасту, я был моложе, чем надо. Уже занимались и запускали, и разбирали, и работали с компьютерами. Ну вот ваш преподаватель сейчас рассказывал, что там и надо это там и программировать уметь, и сажать надо уметь, парашюты у них есть какие-то. Вот что тебе больше всего нравится в этой работе? Компьютерная часть очень интересная, она не настолько сложная, как кажется на первый взгляд, но очень интересная. Какую зарплату хочешь получать, когда на работу устроишься? Ну, вначале, я не знаю, ну, больше 70 точно хочу получать. Потом в будущем карьерный рост уже, наверное, будет. Хәзер без шушы уку йортындагы хокук саклау эшчәнлеге юнәлеше буенча укучы студентлар янына килдек. Монда криминалистика фәнен укыталар. Һәм менә монда безнең инде студентлар һәрберсе ниндидер эшчәнлек белән шөгыльләнә. Кызлар, сез монда нәрсә эшлисез? Без хәзер монда диктокарта тутырабыз. Нәрсә ул диктокарта? Получается, преступник, ну, какое-то преступление, ну, свой отпечаток где-то вот оставляет. И шуның өчен без, ну, как бы сверяем отпечатки вот, по базе данными, как бы если вот совпадает, как бы, чтобы, ну, чтобы было проще найти. Менә монда нәрсә менә бу кулгасыз монда сөртегез? Бу специальная краска, без аны менә валик белән, получается, алабыз, да. И как бы, да, и как бы вот, получается, Шунда да, сөртәсез. сөртәбез и... Һәм ул шул кулы белән? Да. Давай возьмем вот чистую. Давай. Ну или вот ладошку можно. Например, вот ладошку мажем как бы. И шуның изе кала. Һәм ул шул изе белән? Әйе. Сез шуны дөрес итеп эшләргә өйрәнәсез инде монда. Без монда әле беренче ел гына укыйбыз. Беренче курс. Сез беренче курс 9 классны бетергәчсез, монда укырга кирдек. Ни өчен шушы специальностьны сайларга булдыгыз, криминалистика? Каян вообще белдегез аның турында? Минем, ну, кичкенә вакыттан шуңа как бы Барасы да, килгән. әйе, ошыйдыр шундай телевизорларда фильмнар, шундай кызыклы. Вот, и как бы шул меня Кызыктырды. Дөресен генә әйткәндә, лаешка килергә без кыш көненнән бирле хыялландык, әмма инде әлбәттә җәйне көттек. Чөнки биредә барыбызга да яхшы таныш, ул турыда мин тапшыруның башында да әйтеп киткән идем. Камское море, Кама диңгезе пляжы урнашкан. Без әйтәбез, матур көндә, җәй көнне, кояшлы һава торышында бирегә килеп, кешеләр белән аралашып, матур кадрлар төшереп китербез дип уйлаган идек, тик һава торышының башка планнары булып чыкты. Һәм биредә без килүгә коеп яңгыр ява башлады. Шуңа күрә биредә беркемдә юк диярлек, биредә мин һәм безнең төшерүче егет кызларыбыз. Шуңа күрә хәзер булачак матур кадрлар. Һәм инде алга таба китәбез. Бу
Бу безнең тапшыруның соңгы ноктасы. Лаеш районының Сакуры авылы. Ник нәкъ менә бирегә килдекме? Чөнки Сакуры танылган рус шагыйре Гавриил Державинның туган авылы. Интернетта Державин турында укып утырганда мин шундый мәгълүматкә дә тап булдым. Бактың исә Гавриил Державинның нәселендә татарлар да булган икән. Аның ата-бабалары арасында Ибрахим Мурза дигән кеше барлыгы билгеле. Biz монда нәрсә эшләячәкбез? Безне инде көтәләр һәм хәзер без Державин турында күбрәк мәгълүмат алачакбыз. Киттек. Sayın апа, Гавриил Державин бит инде менә шу Сакуры авылында туган, әйме? Менә аның балачагы турында әлегә мәсәлән без белмәгән нинди кызыклы фактлар бар? Чыннан да Гавриил Романович Державин безнең Сакура авылында туган. Без моның белән горурланабыз. Хәзер мин сезгә шушы Гавриил Романович Державинның кичкенә вакытында аның белән булган кызыклы фактлары турында сөйләп китәм. Иң беренче кызыклы факт ул аның тууы турында. Гавриил Романович Державинның гаиләсе әти-әнисенең Мишә буенда җир биләмәләре булган. Һәм алар анда үзләренең усадьбаларына Казаннан кайтып йөргәннәр. Бер вакытны 1743 елның 14 июлендә Казаннан кайтып килгәндә аның әнисе вакытыннан алда авырый башлый. Шуннан соң алар Сакура авылына да туктыйлар һәм Сакура авылының староста йортына керәләр. Менә монда вакытыннан алда кичкенә генә малай дөньяга килә. Ул бик зәгыйф була, көчсез була, хәлсез була, чөнки ул мондый балаларны әбиләр әйтү буенча мичтә пешергәннәр. Ничек соң ул мичтә пешергәннәр? Менә шуннан да камырны арыш оныннан ясаганнар һәм баланы шушы камырга төреп, җылы мичкә куйганнар. Яңа туган баланы. Яңа туган баланы. Бу бер ничә тапкыр куялар һәм шулай итеп менә шуннан да ул малай матур булып кына үсеп китә. Беренче факт. Икенче кызыклы факт. Аннан соң Гавриил Романович Державин туганнан соң ул бик иң беренче сүзне әти дип тә әйтми, әни дип тә әйтми. Бер вакытны кыш көне урамда йөргәндә ул күккә карый һәм анда иң беренче сүзе аның Алла дигән сүзне әйтә ул. Шушы сүзгә багышлап ул үзенең одысын яза. Бу ода 17 телгә күчерелә. 2000 елда безнең менә шушы үзәк урам, шушы урамнан бит ничә гасырлар элек Державин һәм аның гаиләсе үз усадьбаларына кайтып йөргәннәр. Менә бу истәлекле тарихи юл. Аннан соң 2000 елда шушы безнең урамга Гавриил Романович Державин исеме бирелде. Әле менә мин уйлап торам, менә юл турында сөйләдегез бит. Бер яктан карасаң, мәсәлән, бу бит инде Сакуры аша уза торган юл. Ул бит инде мәсәлән һәрбер Казанга килүче кеше шушы юл аша йөри. Без дә шуның аша йөрибез, бөтен республика халкы шушы юл аша йөри бит инде мәсәлән. Һәм әле һәм Державинны бөтенебез дә белә. Әмма бер кемнең дә башына кирип чыкканы булмагандыр. Менә бу юлның шул дәрәҗәдә теге тарихи юл икәнлеген. Дуслар, биредә тагын шундый мәгълүматкә дә тукталып узасы килә. Күпләрегез инде ул турыда белә дә. Рус әдәбияты дәреслекләреннән Гавриил Державин ул бит әле Александр Пушкинны шигърияткә, иҗатка илһамландырган шәхестә. Хәтерлисезме, безгә шундый вакыйга турында сөйлиләр иде. Александр Пушкин лицейда укыган вакытта Гавриил Державин алардан имтихан кабул итә. Александр Пушкинга бу вакытта 15-16 яшь. Ул инде Гавриил Державин каршысында чыгыш ясаганнан соң куркып, уялып микән инде чыгып кача залдан. Һәм Гавриил Державин шаккатта, ул инде нинди бу талантлы, сәләтле бала ди, һәм аны эзләтә. Әмма аны таба алмыйлар. Пушкин бу турыда инде соңыннан искә дә алып, бик күп истәлекләр язган. Шуның белән лаештан чыгарылышыбыз тәмам. Менә күрәсез инде, без башлап җибәргәндә нинди матур һава торышы иде.
Хәзер салкын, яңгыр. Һәм инде шундый шартларда без үзебезнең тапшыруны тәмамлыйбыз. Bütün төшерәсе килгән әйберләрне дә төшереп бетереп булмады, чөнки яңгыр ява башлады. Шулай булуга да карамастан, безнең бу чыгарылыш сезгә ошагандыр дип калабыз, чөнки лаеш безнең үзебезгә бик тә ошады. Шуның белән шул дуслар, комментарийлар языгыз, лайклар куегыз. Сау булыгыз. Пока-пока.